Өстәлдә автомат, пистолет, пулеметлар. Экскурсия вакытында малайларны әлеге кораллар яныннан алып та китеп булмый. Һәрберсен тотып, басып, хәтта атып карыйсылары килә. Безгә күп пистолетлар, пулеметлар күрсәтәләр. Миңа менә бу пистолет, пулемет ошады. Мин аны тотканда шын солдат итеп хис итәм. Миңа ошады бу пистолет, ул кичкенә кебек, но авыр. Басып карадыңмы соң? Әйе. Вот перед вами это зеленое чудо, называется 82-миллиметровый миномет. Ул ничә килограмм авырлыкта, оннан ничә кеше ата, астындагы тәлинкәсе нигә кирәк? Балалардан 1000 сорау ява. Аларның һәммәсенә Росгвардия егетләре җавап бирә. Укытучылары яшерми, монда килеп, ватанны саклаучылар белән танышалар. Егет кеше булып, нык булып, горур булып, үзенең ире белән горурланып, безне якларга, сакларга әзер булып үссеннәр яшьтән үк. Бу өлкәдә балаларны кызыксындырган тагын бер тармак хәрби киемнәр. Менә монысы мисал өчен тауларда, урманнарда киелә. Монысы снайперныкы, менә монысы һәм миндәгесе. Төрле биналарны штурмлаганда кия торган форма. Нигездә ул ядрә үткәрми торган калкан, жилет һәм каскадан гыйбарәт. Укучылар да барысында киеп карарга ашыга. Голос другой? Нет, такой же. Думаешь? Да. Ты думаешь, что это голос, что ли, меняет? Менің өзімді армияға барып служить қатясы келе. Мұндағы техникаларын, қараларын қарағаш, менің байда барасы келе, қазір тағында көбірек барасы келе башады. Гаиләне сакларга, республиканы сакларга. Кырда калсалар хәрбиләр ничек ашарга пешерә, көндәлек хезмәтләре нидән гыйбарәт? Шулай туган илне саклауның нинди дәрәҗәле һөнәр икәнен балалар яшьтән үк белсен иде ди хәрбиләр. Монда чараларны еш уздырабыз, чөнки балалар ватанны сакларга, армиядә хезмәт итәргә теләп үсәргә тиеш. Бу егетләр ватанны саклаучылар көнендә генә түгел, ел әйләнәсе батыр булып калыр. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.